Достар, исәнмесез? Сыңгарада шундый мода китте. Артистлар, Инстаграмда кешеләр нәрсәләр аңлаталар. Менә мин дә шулай бер аңлатасым килә. Законы сөйләмичә, нәрсә аңлатасым килә. Безгә бик күп кешеләр комментарийларда, директларда язып җибәрәләр. Туйдырдыгыз инде шушы туегыз белән. Сездә генә туй булды инде. Башка артистлар туйларын алай ук пиарит итмиләр. Үзгәрттегез программагызны исемен дип әйтәләр. Без үзебезнең туйны пиарит итмибез. Безнең туйында Аллага шөкер җәйкен узып китте. Безнең концертның яңа сезонның темасы туйга нигезләнгән. Һәм безнең концертта туй күренешләре, ул безнең чәчәк ату, уеннар, котлаулар, җырлаулар. Ул концерт программасы. Һәрбер артист концерт ясый бер сезонга. Һәрбер концертка яңа программа төзеп булмый. Һәм безнең концерт ул театральләштерелгән концерт. Кайбер концертлар кебек чыгабыз җырлыйбыз түгел. Анда театр күренешләре, ниндидер сценкалар, ниндидер мәзәкләр сөйлибез. Ул программа өстендә бик күп кеше эшләде. Аны Гөлназ Сафарова сценарийсын язды. Анары режиссер буларак куйды. Шушы концертны без бер 2 атна аны репетировать иттек, җиренә җиткерер өчен һәм сезгә барып җитсен өчен, сезгә күрсәтер өчен, сезгә карарга рәхәт булсын өчен. Менә шулай. Без аңлыйбыз, бәлки Инстаграмда утыручыларны туйдырганбыздыр. Үзебезнең туй концертлары белән ярар, без тырышабыз әзрәк куярга, башка фотолар кулланырга. Әмма инде безнең туй программасы ул булачак шушы сезонда, чөнки без бөтен җиргә барып җитмәдек әле. Кемнәрдер күргән ул программаны, кемнәрдер күрмәгән. Менә шушы күрмәгән кешеләргә без барып җиткерергә тырышабыз. Күрсәтәсебез килә бөтен кешегә. Инде Инстаграмда утыручылар туйны карамасалар да, менә язалар, туйдырдыгыз шушы программаны. Белмим, нәрсәне туйдыргандыр, но ярар, туй фотоларын, туй темасын әзрәк сөйләрбез, концертны сөйләрбез күбрәк. Башка фоткалар куярбыз. Әлбәттә, бөтен кеше алай язмый. Күп кеше аңлый һәм бу шатландыра. Күп кеше әйтә, ул бит инде туй программасы ди, ул концерт программасы ди. Бер сезонга бер тема була инде, бит артистлар шулай дип язалар. Бу бик шатландыра, сезгә рәхмәт әйтәсе килә аңлаганыгыз өчен. Һәм инде бу видео аңламаганнар өчен рәхмәт, безне карап барганыгыз өчен. Рәхмәт, безгә фикерләрегезне җиткергәнегез өчен. Без аны ценим, урысча әйткәндә. Безгә бик приятно. Әмма шулай да туйдырдыгыз программабыз белән җитте инде дип әйтүнең мәгънәсен күрмим. Рәхмәт барыгызга да. Безнең концертларда көтеп калабыз сезне.